Исәмісі Чалатова телеканалында яңалыклар вақты студияда мен Румил Карамиев иқтибарыңызға бүгінгі программаның төп темалары. Шоллы үсіш территориялары булдыру буенча федераль программаға кертілді. Шәһәргә бу нинди мөмкинлекләр ача? Җәмәгать транспорты өчен айрым полосалар саны арта башлады. Шәһәрдәшләр моңа ничек карый, Гүзәл Шихапова ачыклады. Пенсия хакында мәктәп скамьясыннан ук уйлыйлар. Бүген Россия буенча пенсия хакында белемне арттыру көне. Машина урынына җәяүләп яки велосипедта бүген Россия күләмендә автомобильдән баш тарту көне. Шәһәрдәшләр әлеге акцияга теләкләшлек күрсәттеме? Хәбәрчебез материалында. Төрле төсләр белән балкый, җырлый да. Энтузиастлар бульварында яңа фонтан эшли башлады. Шоллы үсеш территориялары булдыру буенча федераль программаға кертелде. Бу моно шәһәрләргә теләктәшлек күрсәтү буенча федераль программаларның берсе. Үсеш территориялары резидентларына киләчәктә табыш һәм җир салымы именият кертемнәре буенча ташламалар хокукы бирелә. Исегезгә төшерә, Мәскәүдә Россиянең 16 субъектыннан заявкалар каралды. Нәтиҗәдә икътисади үсеш министрлыгында аларның 4-се теләктәшлек тапты. Аларның берсе Татарстан, ул Шоллыда махсус икътисади зоналар булдыруга кагыла. У нас есть, без преувеличения могу сказать, уникальные возможности. Бу безгә алга таба шәһәр икътисадын үсеш территорияләре кысаларында үзгәртергә мөмкинлек бирәчәк. Бу исә өстәмә салымнар, өстәмә эш урыннары дигән сүз. Без Чаллыдан 70-тән артык проект тәкъдим иткән идек. Бүген Россия хөкүмәтендә проектлар буенча өйрәнү тикшерү эше бара. Бу юнәлештә хәзерге вакытта Татарстан Республикасы министрлыкларында актив эшли. Чаллыда инде озакламый үсеш территориялары эшчәнлеге башланыр дип көтелә. Моно шәһәрләр программасы кысаларында инженерлык челтәрләрен һәм юлларны тәртипкә китерү буенча Чаллыга 825 миллион сум акча бүлеп бирелде. Әлеге сума автомобиль төзелеше белән бәйле булган оешма предприятиеләр өчен тотылачак. Әмма күп балалы гаиләләр поселогы Подсолнухда юл ясыйлар инде. Бирдә автомобиль юллары предприятиесе хезмәт куя. Аны 20 сентябрьдә куллануга тапшырырга тиешләр иде. Тик әле бүген эшләр төгәлләнмәгән юлны исә шәһәрдәшләр күптәннән көтә. Юл әйбәт була. Барырга. Мына алама юллар барып булмай, җәмгырлар үтсә, уже киреп тә булмай, нитеп тә булмай. Юл булса бик әйбәт була. Юл ясаулар әйбәт. Дальше ясасыннар безгә, большой шилнага, малый шилнага кадәр. Яңгырларда йөреп булмый. Яңгырларда монда кирмибез дә инде пишрак. Рәхмәт ясаучыларга. Тагы дальше ясасыннар. Чаллыда җәмәгать транспортлары өчен аерым полосалар бүрелеп бирә башладылар. Казанда мондай тәҗрибә универсиада вакытында кулланылды. Ярышлардан соң кайбер урамнардан бу полосаларны алырга туры килде. Машина йөртүчеләр суд аша үзләренең гаепсезлеген раслый алды. Мондай полосалар безнең шәһәрдә озакка барырмы? Шоферлар белән безнең хәбәрчебез дә аралашты. Әлеге полосаларны Тынычлык проспектында Вахитовтан алып Королев проспекты киселешләренә кадәр ясаганнар. Алар җәмәгать транспортына җайлы, пассажирларга куркынычсыз булсын өчен булдырылды ди инспекторлар. Әмма автобус һәм газель йөртүчеләр әлеге үзебезне өстен итеп сизмибез ди. Так ездили, так и. Ничек йөрделәр, хәзер дә шулай юлны кисәләр, юл билгеләре кирәк. И уже пробовали уже делать. Электә бу тәҗрибәне кертергә теләгәннәр иде. Тукталыш яннарында төрле офислар урнашкан. Алар янына машина туктай алмаячак. Алар суд аша бу полосаны алдыртырлар. Это правильно. Миңа калса бу дөрес юл, машиналар юлны кисә, әмма бу сорауны хәл итәргә кирәк, автобуслар өчен шартлар булырга тиеш. Җәмәгать транспортына үзләренекеннән кала башка полосаларга чыгарга ярый. Машина йөртүчеләрнең күбесе үзләренең хокукларын шикләнгән дип санамый. Алар да җәмәгать транспорты өчен аерым юл кирәк дигән фикердә. Должны быть. Бу полоса булсын, маршрут транспортына комачауларга кирәкми. Соблюдай правила, и все будет прекрасно. Кагыйдә буенча йөрсәң, барысы да яхшы була. Юллар әйбәт, машина йөртүче буларак мин моны хуплыйм. Әмма кайберәүләр башка шәһәрләрдә йөреп, мондый уңайлыкны бәяләп өлгергән. Кагыйдә буенча бу полосаларда бары тик пассажирны төшерер өчен генә туктарга рөхсәт ителә. Яхшы да, начар да, останавливаться, ничек. Туктап булмый, менә суга, нигә, магазинга кирәк булса, туктап булмый Украина. Стоянкалар весь битком. Димәк, тукталыш яннарында урнашкан кибетләрдә сату кимиячәк, штраф стоянкаларының кереме артачак дип фаразларга җирлек бар. Чөнки әлеге полосада хуҗасыз калган машиналарны эвакуатор алып китәчәк, машина йөртүчеләрне административ җаваплылыкка тартачаклар. Водители автомобилей, не относящиеся к
Маршрут транспорты булып саналмаган автомобильләр бу полосадан йөрсә, яки бирдә туктаса, машина йөртүчеләр административ җаваплылыкка тартыла. Моның өчен 1000 сум штраф каралган. Борылышларда барлык транспортта уң яктагы иң кырыйдагы полосадан борылырга тиеш. Бу очракта гына җәмәгать транспорты полосасына керү мөмкин. Әлеге юлларга рәсемнәр генә төшерелгән. Юл билгеләрен урнаштыргач, бу кагыйдәләр гамәлгә керәчәк. Юлда кимендә 4 полоса булган очракта гына аның берсен җәмәгать транспорты өчен бүлеп бирү рөхсәт ителә. Шәһәрдә исә юллар иркен, димәк башка проспектларда да җәмәгать транспорты өчен өстенлекләр булырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Яңалыклар. Металлургия урамында ремонт эшләре башланды. 4 километр озынлыктагы 2 полоса юл төзекләндереләчәк. Кую заводы янында бүген юлчылар фрезерлау һәм юл читендәге ташларны монтажлау белән мәшгуль. Озакламый канализация кыйлары урнаштыра башлаячаклар. Металлургия урамында капиталь төзекләндерү моторны һәм МЖД Волга федераль трассасы киселешенә кадәр алып барыла. Шулай ук технический урамында төзекләндерү планына кертелгән. Әлеге юлда транспорт һәрвакыт күп йөри, машина йөртүчеләр үзгәрешләрне сөенеп каршы алды. Мин Җәлилдән Илбухтинга барам. По своим үземнең эшләр буенча. Бу юллардан часто йөрим инде. Бик начар хәлдә иде. Рәхмәт, что наконец-то бу юлларны ремонтлый башладылар. Очень давно пора ремонтировать дороги, потому что машина просто уничтожается. Ремонт, конечно, нужен. Он, наверное, тут и не ремонтировали вообще дороги со времен, как, наверное, КАМАЗ выстроился. Проектны Главтат Дорстрой компаниясы финанслый. Эшкә автомобиль юллары предприятиесе җәлеп ителде. Генераль подрядчының бош инженеры сүзләренә караганда, ремонт киләсе елда төгәлләнергә тиеш. Лидерларын сайладылар. Бүген КАМАЗ мәдәният сарайында Бердәм Россия фиркасының җирле яршаллы бүлекчәсенең 27нче конференциясе үтте. Партия делегатлары составы бераз үзгәрде. Партиялар рәтенә Кәгазь картон комбинаты генераль директоры Андрей Фомичев һәм Тат электромаш генераль директоры Әхнәф Шаһивалиев тулландырды. Көн тәртибенә 3 сорау қойылды. Шуларның берсе Бердәм Россия партиясыннан шәһәр мэры вазифасына кандидат сайлау. Әлеге урынга 2 кеше тәкъдим ителде. Наил Мәгдиев һәм электротранспорт предприятиесе директоры Рәшит Шәмсетдинов. Яшерен тавыш бирү белән Наил Мәгдиев сайланды. Инде иртәгә 3нче чакырылыш шәһәр советының 1нче утырышында Чаллы мэрын сайлаячаклар. Пенсия хакында мәктәп эскәмиясеннән үк уйлыйлар. Бүген Россия буенча пенсия хакында белемне арттыру көне. Чаллыда әлеге вакыйгадан читтә калмады. 30 белем бирү учреждениесендә гадәти булмаган дәресләр узды. Аларны укытучылар түгел, пенсия фонды идарәсе белгечләр үткәрде. Укучыларга пенсияга кадәр иртәрәк әле, әмма бу хакта яшьтән үк уйларга киңәш итәләр. Безнең пенсияга нинди хакыбыз бар, снилсни өчен кирәк, хезмәт хакы пенсияга ничек тәэсир итә, ачык дәреснең төп темалары менә шулар булды. Хәзер безгә 16 яшь, и 2 елдан соң безгә менә пенсия проблемалары кирәк булыр, чөнки безгә эшкә урнашырга кирәк. Киләчәктә безнең зарплата пенсияга влиять итә. Пенсия хакында белемнәрне арттыруга юнәлдерелгән дәресләр 10 ел дәвамында уздырыла. Нигездә ул 9-11 сыйныф укучылары өчен. Пенсия өлкәсендә ел сайын үзгәрешләр булып тора ди белгечләр. На сегодняшний день новшество то, что 2015 елдан әгәр шәһәрдәшләрнең кулында СНИЛС иминиятләштерү таныклыгы бар икән, ул интернетта үзенең шәхси кабинетына кереп, пенсиясы хакында мәгълүмат алырга мөмкин. Бүген мондый дәресләр шәһәрнең 30 мәктәбендә үтте. Иртәгә пенсия фонды белгечләре студентлар белән очрашачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Машина урынына җәяүләп яки велосипедта бүген Россия күләмендә автомобильдән баш тарту көне. Шәһәрдәшләре әлеге акцияга теләкләшлек күрсәттеме? Хәбәрчебез материалында. Төрле төсләр белән балкый, җырлый да. Энтузиастлар бульварында яңа фонтан эшли башлады. Безлимитный 4G интернет, безлимитные звонки внутри сети, безлимитные СМС, 3 безлимита за 3 рубля в день. Переверни свое представление о ценах на мобильную связь. Подключи в салонах «Летай мобильная связь» и Таттелеком 843-7 двоек. Акция действует до 15 декабря. Мужской вокальный ансамбль «Антем» открывает новый творческий сезон. В составе ансамбля профессиональные музыканты с консерваторским образованием, лауреаты международных конкурсов и участники музыкальных проектов Санкт-Петербурга. 3 ноября, 18:30. Органный зал.
Поликлиника Юнимед. 42 специалиста, 24 вида услуг. unimedclinic.ru 250303. Шубный базар из Пятигорска. Огромный выбор новых моделей по ценам производителей с 22 по 27 сентября. ДК «КамАЗа». В честь 110-летия профсоюзного движения в России и Республике Татарстан санаторий «Жемчужина» объявляет 20% скидки на путевки для работников профсоюзов. Подробности по телефону 92 60 50. Таттелеком предлагает работу для студентов, пенсионеров и по совместительству. Телефон 58 03 23. Siz Yanılıqlar programmaсын qaraysiz, biz davom etamiz. Лицензиясы сатылышы алкоголь кибет киштелерінен олына дәулет алкоголь инспекциясы білгішлері отына сайын сәуді өзәклеріне рейдлар ұйыштыра. Ел башынан 500-ге якын закон бұзушылар ашықланды. 1 миллион сумнан артық штраф салынған. Бизнес всегда должен быть социальным. Бизнес һәр вакытта социаль яктан куркынычсыз булырга тиеш. Лицензия алу өчен дәүләт алкоголь инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Дәүләт пошлинасы ел башыннан 65 мең сумны тәшкил итә. Депутатлар 25-21 яшькә кадәр исерткеч эчемлекләр сатуны тыярга тели. Дәүләт думасында шул хакта закон проекты карала. Бу яшь буынны эчкечелектән юлып калырга булышачак дип исәпли проектның авторлары. Хәзерге вакытта 18 яшы тулган кешеләр алкоголь сатып алу хокукына ия, социологик һәм психология тикшерүләр күрсәтүенчә, бу яшьтә кеше алкоголь куллану-кулламауга карата аңлы рәвештә карар кабул итә алмый. Яңа закон проектына карата шәһәрдәшләр нинди фикердәсең? Үзләреннән сораштык. 21 яшькә җиткәнчә аракы сатмаска мин шуны хуплыйм. Кибетләрдә сатучылар яшькә карамыйлар, возрастка. Саталар, просто аларга сатырга кирәк. Яшь кеше микән паспортларын сорамыйлар. Сәгать 7-дән саталар иртә белән, хотя уннан положено сатырга. Шуның өчен монда закон белән белмибез инде булыр микән берәр нәрсә эшләргә. Файда китерми. Балалар яшьләргә аракы эчү файда китерми. Эчмәгез, вообще эчмәгез. Молодцы. Ничәгә хәтле булса да эчмәгез. Вот без гаилә эчмибез. Сез дә эчмәгез. Бүген дөнья күләмендә автомобильсез бер көн акциясы уза. Ул беренче тапкыр 1998 елда Франциядә уйлап табыла. Сентябрьнең бу көнендә сәламәтлеккә игътибарны һәм атмосфера һавасының чисталыгын арттыру йөзеннән шәхси машиналарны 24 сәгатькә куеп тору тәкъдим ителә. Шәһәрдә әлегә акцияга теләктәшлек белдерүчеләр белән безнең хәбәрчебез очрашты. Иртәнге 7-дә үк пенсия фонды идарәсе башлыгы бүген эшкә велосипедта барды. Машинасы ватылганнан түгел. 6 ел инде якын дустына әйләнгән велосипеды белән Эдуард Фәттахов гаиләсе һәр ел сайын яр буеп мәйданында йөрергә ярата. Мондай акциялар бик кирәк. Бу машинада йөрүчеләргә бер генә көн булса да җыю йөрергә этәргеч бирә ди ул. У меня вот есть мой верный друг, с которым мы проезжаем каждое воскресенье по примерно 20 километров. Мы в лесу по трассе ездим, где вот велосипедисты катаются. Ездим с семьей. Настроение у меня сегодня с утра супер. Вот на работу приехал я сегодня, как видите, на велосипеде с моим верным другом. Безнең шәһәрдә җәяүләргә һәм велосипедта йөрүчеләр өчен бөтен уңайлыклар тудырылган. Машина йөртүчеләрдә элеккечә үк түгел. Велосипедта йөрүчеләргә хөрмәт белән карыйлар, юл бирәләр. Әлбәттә, бөтен машинаны да бер көнне туктатып торып булмый. Чөнки кибетләргә азык-төлек, заводларга кирәкле материаллар ташучы машиналар барлыгын да онытмаска кирәк. Сүз шәхси транспорт турында гына бара. То, что сегодня день автотранспорта, я не знал. Автотранспортсыз көн икәнен белмәдем. Миңа барыбер. Мин җәяүле. Ну как бы можно раз в году устроить... Елга бер көнне мондый бәйрәм оештырырга мөмкин. Велосипедларда күбрәк йөрсеннәр иде. Я всегда на автомобиле. Мин һәр вакыт машинада, шәхси һәм эш машинасында, кирәк икән автобуста, трамвайда да йөри алам. Елдан-ел автомобильләр саны арта бара. Алардан чыккан газлар сәнәгать объектлар эшләп чыгарган матдәләргә караганда күпкә артыграк. Экологлар фикеренчә, бер көнлек булсалар да мондый акцияларның әһәмияте бар.
Республикада бу көнне 60 меңләп кеше акцияга теләктәшлек күрсәтә. Бу 300 тоннадан артык пычрак матдә атмосферага бүленеп чыкмый дигән сүз. Әмма бер көнгә булса да транспорттан баш тартучылар саны күбрәк булсын иде ди белгечләр. Безнең халыкның экологик культурасы әле һаман да түбән. Безгә инде менә ничектер халык арасында күбрәк эшләргә дә бу көн белән. Бүген инде менә безнең идарә янында бер автомобильдә күренмәй, башка предприятиеләрдә, шәһәр урамнарында миңа кимегән кебек тоелмады. Һава атмосферасы даими төстә тикшерелеп тора ди экологлар. Мисал өчен, май аеннан сентябрьгә кадәр республикада чиста һава акциясе уздырылды. Предприятие һәм автотранспорт юлларына махсус приборлар белән һавага күпме зыянлы матдәләрнең чыкканлыгы исәпкә алынды. Әгәр алар нормадан артса, предприятие яки автомобиль хуҗасына штрафлар салына. Алар кагыйдә бозуны билгеле бер вакыт эчендә төзәтергә тиеш. Шәһәрдә 2 урында автоматлаштырылган контроль станциялары куелган. Алар 20 минут сайын идарәгә мәгълүмат биреп торалар. Шулай күчмә лаборатория белән төрле нукталарга чыгып, һава атмосферасының сыйфатын тикшерү эшләре оештырыла. Илсия Валиуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Автомобильсіз бір күн акциясына студентлар да қошылды. Энтузиастлар бульварында шәһәр студентлар советы активистлары листовкалар таратты, фотосессия оештырды. Үзенчәлекле брелоклар да бүләк иттеләр. Шул рәвешле студентлар шәһәрдәшләрне җәмәгать транспортына күчеп утырырга яки җәяүләп йөрергә өндәде. 1 октябрьдә футбол берләшмәсенең ачык җыелышы булачак. Анда спорт җәмәгатьчелеге Чаллыдагы футбол үсешенең 5 еллык программасын караячак. Бу турда шәһәр хакимиятендә узган матбугат конференциясендә Чаллы футбол федерациясе президенты Евгений Вайнер хәбәр итте. Футбол уенын торгызу максатына шәһәрдә футбол федерациясе төзелгән. Федерация функциясына футбол уеннары судьялар һәм медицина белгечләре белән тәэмин итү керә. Шулай ук шәһәрдә Давид Чантури исемендәге мини-футбол буенча ярышлар уздыру да планлаштырыла. Задача у спорта сейчас, наверное, одна. Хәзер төп максат финанс ярдәме табу. Кызганычка каршы бүгенге көндә бер нәрсәне дә бушка эшләп булмый. Шуңа күрә спонсорларны гына түгел, шулай ук спорт үсешенә бүленә торган бюджет акчаларын да җәлеп итәргә тырышачакбыз. Энтузиастлар бульварында җырлый торган фонтан барлыкка килде. 3 елга якын биредәге фонтан эшләмәде. Аны төзекләндерү өчен шәһәр бюджетыннан 13 миллион сум акча бүленде. Куркынычсызлыкка айрым игътибар бирелгән. Әлеге фонтан тест режимында эшли, һәр кич сайын аны 1 сәгатькә кабызалар. Әлеге моторлык белән сезгә дә хозурланырга тәкъдим итәбез. Очень красиво все это, прекрасно сделано. Я пришел сюда, а вдруг бац, тут такой веселый. Он весь такой разноцветный, и мне он очень нравится. Чаллы шәһәре көннән-көн матурая һәм әлбәттә инде Чаллы телевидениесе бу хакта сезгә көн сайын яңалыклар программа саксаларында сөйләп таныштырып килә. Бүгенгә бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.